Сәләмәт һәм матур булу серләрен ачалар. Түбән Камада 3нче буын университетында укучы хатын-кызлар өчен дәвалау гимнастика дәресләре эшли башлады. Биредә инде 8нче елын сәламәтлек факультеты эшләп килә. Дәресләрнең берсендә хәбәрчебез дә булып кайтты. Хатын-кызлар беренче карашка гади генә күнегүләр ясыйлар. Нәкъ менә алар пенсионерларга үзләрен формада тотарга ярдәм итә дә. Түбән Камала Разия Хәйруллина гимнастика түгәрәгенә 5 еллап йөри. Гимнастика бөтен яклапта, бөтен хәрәкәтләрдә безнең рассчитано дыханиягә да чтобы бөгелеп, сыгылып шулай дип сыгылмалы булырга инде. Яшәсе килә инде, йөрисе килә, йөгерәсе килә. Дәвалау гимнастикасы дәресләрен Флюрә Кармишина алып бара. Тренер белдерүенчә, пенсионерлар өчен күнегүләр махсус. Аларны дәрестә генә түгел, өйдә оныклар белән дә башкарып була. 1, 2, 3, 4. Дәресләргә 30-га якын студент йөри. Гимнастикадан тыш хатын-кызлар Сафхауга чыгып Скандинавия йөреше белән дә шөгыльләнәләр. Яңа студентларга да 3нче буын университетында шат булачаклар. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар.